Кызыл. Гел мактана кызыл төс. Иң матур мин, иң ямьле. Кызарып пешкән җиләкләр дөрестән дә бик тәмле. Кызгылт сары. Кишер, кабак, мандарин һәм әфлисун хөрмә төсле. Иң файдалы җиләк-җимеш һәм яшелчәләр төсе. Сары. Банан, кавын, лимон һәм йоп-йомшак чеби төсе. Аландагы тузганаклар кояшның үзе төсле. Яшел. Күл буенда яшел бака җырлый-җырлый сикерә. Җәй көне бөтен табигать минем төсемә керә. Зәңгәр су. Зәңгәр су ул тынычлык һәм аяз күк төсе. Күк төстән килә күк чәчәк, күк җиләк исе. Зәңгәр. Зәп-зәңгәр кит йөзеп йөри, зәп-зәңгәр диңгез буйлап. Тагын нәрсә зәңгәр була? Кара әле, дустым, уйлап. Шәмәхә. Кызыл төскә кушсаң, әгәр бераз гына зәңгәрне, яңа төс килеп чыгар һәм сыкландырыр һәркемне.